Ochning ko'zi ikmakda, to'qning ko'zi hikmakda deb totar xalq maqoli. Selam do'stlar, TMTV telekanalida bugun ikmagida bo'lashaq Alloh bersa hikmatida. Endi bugungi qonog'imizni da birgalashib qarshi olib, Tataristonning ot qozongan artisti, kuchli tovushli Alina Sharipjanova. Alina, olqishlar, aplodismenti. Big sayıp alqishlar chunki bunda bir o'zim bilan. Selam. Kelali yaqinroq mundaroq kelali qo'rqma mendan. Men shu bo'lat bitindi o. Maskasız. Selam. Yarek maska kiymişe bulay isenleştik. Dostlar, men boş qo'llar bilan tugel. Men bilasiz, benim için eng qadrli aybirlar bilan keldim. Tak. No, sen bilasan o'zing. Bilam. Oltin qozon turida ko'p kishi eshitgandir deb o'ylayman. Ham shunga ko'ra senga mening Sen oltin qozon narsa o mana? Mening oltin qozon bilan narsa. Opera, musical dik. U big kuchli bizning Tataristonimizning g'ururi deb aytib bo'laydi ijodda. Ham mening narsam edi u. Rasm, portret, fotosurat. Mana bunda Alinaning ham avtografi shim yurakdan Aminadan deganmi? Alinadan Aminadan da bo'lar. Ham tamli aybirlar bilan Medunitsa degan bizning big townga big tamli dessert olib keldim. Mana bo'ldi. Men seni bunda bo'lay deb shaqirat ish bo'lgan ekan, qabul edingiz. Tatariston Respublikasining ot qozongan artisti Novaya Volna proyekti finalidan o'tdi. Rossiya bir telekanalida artist teleproyektida qatnashdi. Shu deb mana Grand-pri egalari Turkiya Vision 600 dan ortiq jir negizda tatar tilida deb anglar kerak. Tip vokal yo'nalishi opera, estrada, soul ham jaz. Bu Alina Sharipjanova. Do'stlar, angladingiz, bugungi qonog'imiz 600 dan ortiq jir-jirlagan. Shunday bugun pishirib turmaymiz, bugun jig'laymiz g'ana. Yarar, Alina, seni ko'ruvimdan shodman, chin ko'ngildan. Men shunday sen aytganda o'ylagan edim endi sen bizga qo'ya ikkinchi taqdir kelasan endi. Ishchi bo'lay. O'zing pishirib kelersin deb o'ylagan edim endi Mitsunda. Mitsunda da sotib olib kelgansan. Yora-yu bizga. Baribir anarsin temli ittirib yeyishirmiz deb. Alloh bersa. Yarar, bugun o'zing pishirashaksan. Topshiriqsalarında qara Alina, bizning topshiriqlarimiz o'zgardi hozir. Bilam. Bizda hozir kimgadir qarshi kurashishga kerak tug'ilay, bizning televizion tomoshachilarimizga qarshi kurashishga kerak. Ular retsept yo'llaydi, men shu retseptni so'ylab olaman bersin, senga taqdim etaman. Bugun taqdim etishakman. Sen shu retsept bo'yicha qaraysan, oltin qozon balishi. Tak, jibargan mana Filus Xaqir ismli tinglovchimiz. Shalt pishirasan deb mana Filusning kerak. Misol uchun anlataman deymi? Agarda topshiriq oxirimda sen azirlagan oltin qozon balishi shulay kelib chiqsa, demak bizning topshiriqimiz general sponsori bo'lgan sen bildirma meni. Ko'kmara. Ko'kmara. Metal so'tsa zavodidan mana bu toba senga bo'lakka. Yo'q ekan, bu tobani shul retsept yo'lovchiga uzatamiz. Qisqacha qoida shulay. Anglashildimi? Anglashildi. Understand me? Yes, of course. Yarar. Alisa all you ready? Yes. Sen hazırmı? Hazır bo'lsam, agar ixtiboriy ekranға tanishamiz sening bugungi kundashing bilan. Kim bo'lar ekan u? Nurg'aliyeva Olsu 25 yosh Tuban Kama shahrida yashaydi. Motorlik studiyasida kirfiklar o'stiruvchi bo'lib ishlaydi. Kichkina chog'ida pishikchi bo'larga xiyollangan. Tamli rizqlar pishirib do'stlarini sirlarga yarata. Aliga o'z yorini topmagan, lekin u aktiv ravishda bu so'rov ustida ishlaydi. Tizdan yangi fatirga ko'cha. Yangi fatirga albatta yangi toboq kerak deyil. Ya Alina, biz tanishdik Olsu ismli tutash bilan, kiyovda tugul Tuban Kamadan. Ham kirfik kerakmi sen alding bunday? Berajaga barib qo'yasan Tuban Kamaga. Tak. Ham u mana shunday retsept bizga yo'llagan. Narsa bu? Bu narsa bu. Narsaga o'xshagan. Turgan tovuqmi? Bu tovuq. Lekin begok tutilib yetmagan endi u menimchekdir. Narsa bu? Farshir olmaydi mana. Gumba bor. Bunda gumbada bor. Bunda sir bor, eng muhimi. Sir mana. U tegi bilasizmi narsadagi? Bunda sekinlik. Püröshkaga o'xshagan. Beranga püröshkasini. Men bilasizmi shunday qilib? Bu tegi neyin olganlar da tush jirendi, grudinga deyilgan sizda. Shuni ayirganlar da mesela tutirganlar da shalpib tabaga qo'yganlar da. Shalpib do'qmishga qo'ygan. Bilmayman ansa endi sen aytirga tiyish. Retsepti yo'q ustolar. Retsepti yo'q. Mana shulay. Mazak. Big. Birilasingmi? Oq flagini ko'tarasingmi? Tovuq grutkasi bormi? Yo'q. Jiklar o'zingdan to'g'ri. Shoir tam albatta. O'zing bilib kelarga edi deb aytasim kelgan edi. Yarar, Alina albatta borsa bo'lashadi. Men senga o'ng'ishlar tilab qolam. Sen bilasan, bet endi
Аха. Күп сөйләп эш бармый. Эшләргә Миңа кирәк. калса баштан кыздырабыз бу начинкасы. Ярар, берен сәшәтербез әле шунда. Әйдә, эшлик. Аллаға тапшырырга кирәк. Аллаһка тапшырсаң, Бисмилла. Аллаһ булашыр ди сиңа. Бисмилла әйттек тә киттек, әйдә. Әйдә. Эшкә башлыйбыз. Алина, шулай иттереп эшне башларга кирәк, кара әле. Монда хәтта гөмбәләрдә, бәрәңгеләрдә, хәтта лимоннар һәм укроплар да пәйда булды. Мин әйткән сыр әлбәттә бар. Нәрсәдән башлыйсың? Әйдә баштан начинкасы. Начинкасы. Ясый Тукта, әйдә булай эшлибез башта. Менә моны син нәрсә эшләтмәкче буласың? Без ана Әйдә безгә моңа маринад ясыйбыз. Монда бар лимон. Бар. Шуңа күрә без хәзер лимон Әйдә шулай. икегә бөлеп бераз сокны Әйдә. чыгарабыз. Менә шулай эшләп куйыйк әле без аны зинһар өчен. Бераз гына тоз сипсәң дә була, яме? Тоз сипсәк. Әйе, бигрәк яхшы булачак. Менә шулай. Бу үзенә күрә маринад инде. Мин инде синең күзләреңнән аңлап күреп торам, мондай ризык пешергәнең юк. Юк. А син тавык белән ничек өйдә кыланасың? Без бик гади? гади иттереп, Күреп гади чыгарыйм иттереп. Җитә. Аны булгатырга кирәк бит. Мисне дә җитсен. Хәзер булгатабыз баштан тоз Әйе, бар. өйдә ничек эшлисез? Бусы автоматически Ансы, по дигән шуңа күрә ул борыч. Борыч та кирәкме? Борыч, кара борыч түгел, монда 3 төрле борычлар бар. Эш төрле борыч бар, әйе, дөрес әйтәсең син. Кызыл да, ак да, Һәм сары да. монда тоз. Теге капитан очевидность. Күптер ашамыйбыз. Менә шулай иттереп. Алина, Эу. син безгә күптән килгәнең юк. Әйдә булай эшлибез. Син эшлисең һәм сөйлисең, яме? Тормышымда сөйлимәй син эшлә. Кызык. Ярар, алайса син эшлитер, мин сөйлим, яме? Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт саба заводы, акционерлык җәмгыяте Кукмара Судя маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба. Мин арада симсигына силмәме? Һәм Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Дуслар, бу кибетне интернет кибет аша да алырга мөмкин. Соңгы вакытта, соңгы елларда дип әйтергә кирәк, бик актуаль булды. Һәм аларны чын күңелдән котлыйм, беләсезме? Яңа ел алдына аларның Казанда инде 4нче кибетләре ачылды. Монда кул чапсак та булар. Котлыйбыз Шенки шәһәренең менә берничә Казан зур бит инде ул. Сосгородта менә җылы площадкалар өчен юк иде. Шуңа күрә Сосгород дип әйтәбез инде без. Анда Ленинградский 27 адресы буенча урнашкан. Менә теге Тутсы бәхетленең ишендә. Ленинградский 27 дуслар, кемнәр Сосгородта шул тирәләрдә яши. Барыгыз да үзегезнең күңелегезгә, җаныгызга хош килгән менә мондый астында Кукмара дип язылган яме менә шундый маркалы савыт сабалар алыгыз. Әлбәттә инде аларның беренче кибетләре Павлюкин урамы 114, Рихард Зорге урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк Сода үзәгенең беренче катында бар һәм Мусина урамы 23Б. Менә бу кибетләр әлбәттә Кукмарада да фирменный кибетләре бар аларның. Инстаграмда Кукмара official адресларын кабаттан шунда кирип карагыз, телефон номерлары шунда бар, Инстаграм синдә, бүген аларга язылып чыгасың. Рәхмәт. Булды. Әлегә минем, әлегә шул нәрсә эшлисең? Так, без хәзер әле. Әйдә без менә бу Кукмара табасында бер нәрсә кыздырабыз. Хәзер без Нәрсә кыздырабыз? Бу синең маринад монда хәзер, дуслар. Маринадлап куйды. маринад, туз борыч салдык, Туз борыч салдык, эзгеле әй. май салдым. Майда салдым. Әйе, эзгеле. Тавык итенә. Әйе. Кирәк. Ансы ни өчен? Ансы ни өчен? Ул күкрәк, ул бик Туш ите. әйе, Әйе. Кырырак була. маларак, әйе. Майдарак булсын өчен. Майлырак булсын. Ярар. Майларак булсын. Без беләсезме, пластинка иттереп, менә булай иттереп, мотор иттереп Гимбәне турыйбыз. турыйбыз бunda. Тагын нәрсә? Әйдә суганы да, син гимбәне дә, суганы да турайым менә шәттер. Син турыйсыңмы? Юк. Мин менә моны алып куям. Насıl син турыйсың? Яме сөйләштекме? Һәм беләсезме, син аны кыздырачаксың менә бу плитәдә. Һәм гумән. Менә сиңа менә бу савыт, беләсезме ни өчен? Духовкага узатыр өчен. Без хәзер әйе, бөтен ингредиентлар кыздырабыз. Анарсын бу тавыкка тутырабыз. Әйе. Һәм майлатып бу нәрсә, поддон Менә бу савытка салып. Савыт Савыт дигән. дип. Татарда бит бик җайлы сүз бар. Савыт. Бездә савыт. Бу савытка- Бер тавык та бер савыт бар. Достар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта Алина Шәрипҗанова һәм Мили компаниясының белгече Евгения. Женя, добрый день. Здравствуйте. Знакомьтесь с Алиной. Очень приятно. Алина, Рада Алина вас. Шәрипҗанова, Женя. Смотрите, мы у нас сегодня вообще готовим
Куриную грудку. Какая Как бы красота. фаршированная такая, да? Ну, немного фантазии Алины тут, потому что картошку немного. Осталось же. Да, картошка Конечно, осталась. конечно, Пропадала. осознанное потребительство. Не надо можем же мы выбрасывать продукты. сырую картошку есть. Конечно. И у нас остался последний штрих. Соус. Он практически Соус. готов. Мы не знаем, мы Ароматный, дали да. название этому соусу. Трюфельный давай. А, да? Булсан. Ничек В мечтах өзгерді о десең. трюфеле. Нет, знаешь, бешамель какой-то, бюжамель. Ну, yok енді біз просто шулай ойладық та шампиньоны остались у нас еще шампиньоны, Да. поэтому мы их мелко-мелко порезали, добавили зелень, сливочки, муку, и у нас получился соль, перчик, и вот такая красота получилась. Сейчас мы все это молодец. зальем, И молодец, ты не и благодаря вашей помощи Я вас оставляю двоих, ладно, вы так общий язык вроде бы же нашли, я ухожу. Вы пока Вот рассказывайте. такое вдохновение на соус может подарить только техника Мили. Вы вот готовили, захотели еще красочнее готовить. Потому что, кстати, именно в этой студии на Назарбаева 16 каждый четверг мы проводим тест-драйвы нашей техники, и клиенты еще до покупки могут попробовать результаты приготовления у нас в студии. Это уникальная возможность, если именно у клиентов Мили. Приглашаем вас, следите за нашими прямыми эфирами в Инстаграм по четвергам. И вся техника, вот мы сейчас готовили на плите, мы будем готовить прекрасные куриные грудки в духовке. Она вся производится на собственных заводах в Германии. И контролируется каждый прибор. То есть каждый прибор проверяется не выборочно из партии что-то, а именно каждый прибор. И хочу обратить внимание, вот я вижу, вы не смазывая противень, положили Нет. картошечку. С противнем Мили, с эмали Perfect Clean этого делать не нужно. Ни пекарской бумаги, ни смазывания маслом. После новогодних праздников это очень диетический вариант, без масла. Я думаю, что все получится очень вкусно, я в этом не сомневаюсь. И в этом нам поможет духовка. Я ее пока буду включать и предлагаю воспользоваться режимом, который тоже есть в духовках Мили. Это режим работы конвекция с паром. Благодаря паровому удару, который будет подаваться в течение 5 минут на наши куриные грудки, они будут более сочными, но при этом с запеченной корочкой, как мы любим. Да. Выставляем температуру 200 градусов, чтобы у нас была хорошая запеченная корочка. И включаем быстрый разогрев, что духовка максимально быстро разогрелась. Режим в хрустящей корочке. И мы будем готовить сверху и снизу, чтобы нагрев был, чтобы у нас со всех сторон было тепло. Так, все включили и подтверждаем. Выбираем, какой удар мы хотим. Если мы профессиональные повара, мы можем выбрать нужное нам количество паровых ударов. Если мы учимся... Можно прямой удар? Можно. Автоматический паровой удар. Булат как раз его и сегодня будем использовать. И духовка нам подскажет, что нужно взять емкость с водой, подставить под специальную трубочку, и она водичку попьет. То есть не нужно вытаскивать какие-то емкости, куда-то заливать, что-то куда-то идти. Мы подставили воду, всасывание воды окончено. Все. Можно отправлять противень в духовку. Техника С вашего будущего. позволения. Красота. Футуристическая техника. Внутреннее покрытие, кстати, такое же, как у противня, поэтому очищать духовку будет очень легко. Закрываем дверцу. И по мере того, как духовка нагреется, произойдет автоматический паровой удар. Нам остается лишь выставить таймер. Я думаю, что для наших таких пышных, щедрых грудок нужно будет минут 30. И мы с вами можем спокойно гулять, наслаждаться. По окончании приготовления прозвенит звуковой сигнал, а потом, Булат, вы знаете. Я знаю уже, Да, конечно. это прекрасный Я уже держатель для специалист. противней. Булат с ним легко справится. могу Приглашаю рассказывать. вас к нам на тест-драйвы, и вас, дорогие телезрители. И хочу напомнить о нашей акции, которая идет для всех телезрителей передачи «Тамля Кереш». При покупке в наших салонах на Назарбаева 16, на Чистопольской 26 и в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А, покупая, произносите кодовое слово «Тамля Кереш» и получаете подарок от компании «Мили». Тамля Ждем Кереш. вас. Там лекареш. Женя, огромное спасибо. Спасибо Мы вам. не прощаемся с вами, мы вас ждем через 30 минут на дегустацию. С удовольствием. Как только съемка заканчивается, и все мы тут Хорошо. с вами. Бейрамитив. Ради всегда. Сделаем байрамчик. С удовольствием. Ладно. Заранее приятного аппетита. Спасибо большое. Достар, bizning topshirig'imiz davom etadi. Hamida Olina Sharifjanova uchun bizning azirlangan maxsus rubrika bor. Sen azirmi? Yo'q. Azir. Yo'q desang-da azir bo'lashyapsan. Ketdik. Olina, sening tovuqlaring azirlangan vaqtda
Bu tavukların. Büyük todağa tugul. Büyük todatasın tavuklar? Yok. Asırıysız mı? Birer mal var mı? Meşe et. Meşe et jide. Var mı neleri? İyi. Yarar. Biziyinde bulmayın. Özün meşeye et bulgalıysın mı? Üresin mi? Naskilerin kaldırsalar jiyiştirmişler. Uzaklarının savutlarını almasalar. Bir tapırda ürgenin yok mu ne? Yok. Asim yolluysın neydi? Bitti. Yarar. İrin sana üre mi? Aşk aytkanda işten. Men bunu yukka sıramayım. Yukka sıramayım. Sana bilemen şunday. Tak. Sana türlü hayvan, жануар, жәнлік тауышларын қазір мұқабатларға керек болса мен саған ишеттірем, тыңлатам, һәм сен нәп ана алар кебек сиңа проблема түгелдер деп ойлаймын. Сен біздің 5 октавада жырлаған кеше 7 ме 8 ме? Yok indi. Юк инде түгел, әйдә, бөтен артистизмыңны эшкә җигеп, син бу эшне башкарып чыгарсыңдыр дип уйлыйм. Нәрсә син бик яхшы килеп чыга? Мияулаумы, мулаумы? Hazır karayımız. Әйдәле, бузау кебек, мусып ишәргә теләгән бузау. Eli doğan çakta mı? Әйе. Кит инде. Ишеткәнең бармы әллә? Ярар. Әлбәттә, бездә авыл Ярар, киттек менә монысы. Avul. Сәберенче тыңлатам. Шипшак түгел бу. Küsi. Әйе, күсиме дисездә? Үзгә тышкан диләр. Эстер. Я туда монысы кирәк. Тышкан. Әйе, тышкан. Мышка. Мышка. Бәләкәй генә күсе. Таратазы. Ашаган бит, кая? Синеке моторрак та килеп чыга. Бу Алина Шәрифҗанның капканына эләккән, яисә шүлмәгенә, майлы шүлмәгенә кергән тышкан. Һәм Алина аны чыгарып җибәргән. Ярар, киттек алдагысы. Туна. Писи баласы. Әйе, дөрес, сибел. Әйдә, кабата. Син шундый яхшы килеп чыга икән. Карале, сиңа бит мультфильмнарда Озвучкаға. әйе, озвучка эшләргә була. Хәзер беләсең күп мультфильмнар төшәр, күпме андый кешеләр кирәк сиңа. Беләм, мин шаянтыгы белән сотрудничество итәм. Шулай Шаянтыгы гына. дигән сүз. Ярый, әйдә, балалар өчен бит ул. Балалар өчен. Балалар өчен ярый бездә бит нәрсә. Мультиклар теге. Аюшкалар дигән. Мимимишкалар. Мимимишкалар. Тагын нәрсәдер җырладым мин. Җырладыңмы? Әйе. Ярый, киттек алдагысы. Бу нәрсә? Аю булай. Аю, дөрес. Әйдә. Хәзер. Әйдә. Бик кирәгеннән алда кышкы йокысыннан уяткан ана аю. Йокларга ирек бирмәдегез дигән кебек. Тик. Уянган кышның уртасында. Кышның уртасы гына бит әле. Так, алдагысы урманга киттек. Бу тавыш бик таныш. Выдра. Шишке баласы. Юк. Аның кышкырганын берсендә ишеткәне юк. Авучылардан кала, яисә куян асраучылардан кала. Куян бит бу. Китаннан. Әйе. Бу Мескен, андай Уны тавыш. шул ичинде шундый. Беләсезме, шундый җәйлән алып чыкканда. Җәйләнде. Я кара. Кичкенә бала кебек генә бит. Бүре тотты. Моны син яздырмадыңмы? Бу тавышты син яздырма. Минем икенче шундай. Җәтикәбез. Киттек сыңмысы. Әйе. Шишкәме? Белмәйм, кем икән. Диде. Доңгыз түгел. Кабада түгел. Бу шунлыкта керпе.
Ансы башқа. Мунчадан шыққанда. Тота. Ансы яскыны. Ансы хайванларның яскыны біласыздар, перулар. Мұнсы азық ізлеп жүргенде, ейсі кірпіге өнелеріне қағылғанда. Нашыны тоғыршы шығара. Әбу, Ейсі. қоя бар әбу. Бұл... Бұл ашыға қоядыр, үйіне. Ну, бик, между прочим, сұлай тұрған бик яқшы гимнастика. Бик яқшы сұлай тұрған, бик яқшы сұлай тұрған кірпі болды бұл міне. Шәп. Кірпі сулақ деп атала. Сулау деген сөзден алынған. Ярар, Алина бик яқшы болды. Мен де білем, вокал. Мен вокал белән шөгыльләнгәндә, җырлағанда төрле приемнар бар бит, инде распевкалар әйт. Синең иң куллана торган распевкалар барса, шул булдымы инде син? Кайсын кулланасың шуны? Кайсысын кулланасың? Фырыкмы? Мәсәлән, син Белмидем, юк. Россини язылган теге писи дуэты бар. Россининың? Хәзер битек кеше. Кадәр кеше барлык карый башлады. Инде каян килгән ана мәше бу дип. Әйе, хайваннар да җырлый. Шулай. Ишеткән юк иде. Әлеге Яра, әйдә тиз генә бераз насыяшып алып. Без бит инде синең шоу-бизнесда бар бит әле. Мин һаман теге җырымнан таныйм сине. Онот мине, онот. Онот инде. Шундый мощный җыр ул. Нә, шундыйрак җырларда иҗат итәсеңме син? Гомән нәсәбен шагыйрьсең син. Әлбәттә. Син шәһәр филармониясында эшлисең. Әйе, Казан шәһәр филармониясы солисткасы буларак. Солистка буларак. Без өр-яңа программалар ясыйбыз, концертлар төзибез, куябыз онлайн форматта, менә шулай да. Офлайнда, онлайнда. Әле менә бу яңа елда да бит әле сез шәһәрнең төп чыршылары астында дип әйтмим мин, янында. Сәхнәсендә ярар. Сәхнәсендә җырлады. Шыршасында подъелки була бит. Шыршы янында җырлады. Юк, анда бик матур сәхнә. Безнең тамашачыларыбыз һәм Казан кунакларыбыз өчен. Шугыр жасадыгыз. Без Аны нинди җырладың син конкрет? Мин? Лесура. Анда яңа тематикасын әйдем. Юк, мин татар телендә яңа ел турында җырлара. Яңа Сәгать ел. суга 12-нә яңа елны каршы алса шатлык килмә кайгы. Менә шулай бәхетемне каршы ал дип. 8 мартка 8 март турында җырларыгыз да бармы? 8 мартны каршы алыйк. 12-дә 8 март. Егетләрдән котлауларны көтәбез. 23 февральдә бармы? 23 февральдә. Ярар, нинди җырлар үзеңнең менә яңа җырларың чыкты? Бармы? Бар, ТМТВ телеканалында әле өр-яңа клибны күрдек. Тәкъдим иттек без. Һәм хәзер балалар премиясе яңа проект. Әле катнашканым юк. Балалар. Менә дә катнашачаксың. Бик искиткеч матур проект булачак дип уйлыйм. Өметләнәбез. Кем белән җырлыйсың? Мин Азалия исемле бер кыз, Азалия Хайруллина. Бик котлаулы җыр алган, сайлап алганнар. Нинди җыр? Игелек тәйфәсе дигән җыр. Ул Эльмир Низамов көе, Ринат Харис сүзләренә. Шундый мәгънәле җыр. Ләкин котлаулы. Юк, аның беләсеңме теге барыбер балаларга җырларга авыррак. Әйе, аңладым, мин балалар өчен дип әйтәм иде. Сиңа нинди җыр? Юк. Сиңа нинди җыр урланган микән? Миңа гына түгел, ул просто аңлап җырларга кирәк. Йөрәк аша күңел аша кереп. Өйрәнерләр әле. Ияләшерләр. Эльмир белән без күп иттереп шундый Хезмәттәшлек итәсез? Әйе, шундый мәгънәле җырларны сайлап алабыз. Сүзләрдән тора әлбәттә. Күбрәк сиңа соңгы вакытта ул иҗат итәме? Илмир. Тәслима апа, Низами Сүзләре һәм көйләре. Аның җырлары да бик матур. Марзия апа Салахова, Альфред абый Якшинбетов белән тагын өр-яңа җыр. Яңа елга әзерләнәбез. Яңа елдагы җыр. Гөлнар апа Айзатуллова шигырә, ул теге шагыйрә, сүзләр авторы. Миңа шалтыраты, Алина тизрәк ал, бик матур җыр киләсе яңа елга. Син инде алдагы елга җыр әзерләп куй. Алдагы җыр әзерләнәбез. Һәм әлбәттә безнең татар халык җырларының төрле обработкалар ясыйбыз. Безнең уен теге Казан Нуры дигән оркестр бар.
Biz Rasim Ilyasov. Rasim Ilyasov жетекшісі, біз көп бітіріп олар білән ішлейбіз. Яңа аранжировкалар. Әлі қатсы чулпан ашылдық бір яңа. Көптен түгел генә. Кыскасы эшегез күп. Эш Аллаға шүкір бар. Теге пандемия дип, ни дип идея атып Кемдер булмады. замана бит эшсез утырабыз дип Аллаға шүкір әйтә алмыйм. Эшегез Бик, күп. Эшең эш күп булсын, бар. яме иҗади уңышлар Күп булсын, сиңа, һәр гаилә бәхте балаларында онытма, балаларында бар бит әле. Хезмәттәшләремә инде шул ук теләк, эш күп булсын, уң булсын, мул булсын истәрләребез, һәм балаларыбыз, оныкларыбыз дип. Мин әле балаңны өйләндердем, кияүгә бирдем дип торам. Балаларыбыз бәхетле булсыннар. Һәм Бер вакыт җитәр инде сиңа. Балаларыбыз. Оныкларыбыз. Теге тәмле көрәшнең 56-нчы елы барадыр. Менә Шуңа күрә тапшыруыгызның, тәмле көрәшнең гомере, иҗат гомере озын булсын. Амин, амин, амин. Ярар, безнең инде хәзер толык пешеп җитә бераздан. Безнең хәзер дегустация ясыйбыз һәм билгелибез. Җиңдеңме син бүген, юкмы син? Оттыңмы син бүген күкмара табасын, юкмы син? Менә Ол шундый. төсле, карагыз, ол төсле, шундый шәмәхә бу, шәмәхәт, шәмәхә. Кызлар ярата торган төс. Менә бу җире, бу җире шәмәхә. Без, Син, мин күкмара табаларын бик яратам. Кем Минем яратмыйлар? бәлешләр өчен берничә бер төрле теге Зурлыктагы табаларым бар? Зурлар да бар, кичкенәләр да бар. Менә икенче елы бәлки пешереп китер әле. Казан әлбәттә. Казан, безнең зур Казан бүләк иткәннәр. Иншалла безнең туганнары. Безнең Минеке дә бар. Ой, беләсеңме, иҗат. Мин баштан теге мин генә шундый иҗат кешесе буларак инде, ул бит авырак инде нормальный гаиләдә. Нормальный кешеләр арасында инде яшәү. Хәзер Аллага шөкер, бездә тагын бер артистка бар. Ул татар Яршалла татар драм театрында эшли. Актриса булып, Алсу Гилманова. Ул минем иремнең сеңлесе. Хәзер инде сез бер-берегезне аңлыйсыз. Шуңа сиңа җиңел. Аңлап, бер-берегезне өйрәтеп. Казанны бүләк иткән. Рәхмәт. Спонсорларыбызга да рәхмәт сиңа. Әйтербез без бераз гына тапшыру ахырында. Хәзер әйдә инде дегустацияга күчик. Шулай итеп, Алина пешергән, әзерләгән, белмим нәрсәдер кыздырган тавыклар әзер. Тавыкты бит без аның тушы шулай бит. Безнең әлеге духовка махсус сигнал биреп. Үзе әйтте. Алин. Карадым инде парчага. Карамнан дип махсус прихват. Бу бераз гына бу шундый иске кеше булган Алина. Алина бераз гына хәзер моя куям. Күрдеңме инде? Кара әле бу бит. Күрәм. Шедевр. Күрәм. Исләре. Калдырган бәрәңгене салдык. Ул да пешкән. Ошап карыйсы килә менә әйтеп алып. Син әйдә, сен бер рикеш писеп. Тәмле. Майсыз. Алина, мин инде түзмим. Сабырлыгым бетте. Карыйсым килә, җиңәсеңме син юкмы? Бүгенге безнең Bilmem seni ikinciktir hatta muş merakta tuyula mena. Менә бу җиргә менә кайтып алып куйсам. Әйдә без аны башта тәлингә куябыз, яме? Әйдә. Бу әйтү кыяфәте белән бик туры килгән инде бу менә. Кара. Әйдә, куялы. Әйдә бәрәңгеләрендә бераз гына шунда кырыйга матурлап. Әйдә, безнеңчә инде. Беренгесез булмый инде. Бу әйтү. Булыш. Менә матурлап. Менә күрәсеңме? Мин беләсең нәрсә? Белмим син нәрсә эшлисең. Biz bit хезмәттәшләр, без бер-берегезгә шаярд, битергә тиеш барыбер шаярд. Менә кызганрак җирен, кызмаганрак җирен менә булай карале. Шу тип матур дип тизеп куйса. Әйдә тагын бер. Менә бу сырлы җирен дип әйтәбез без. Сырлы җирен дип, сырлы җирен. Өйләндереп кусак та битергә булыр. Аха. Так. Ничә булган бит, Бик. Менә моны да әйтәм берне куябыз да. Шайтыр. Ой. Монсы ой булды. Мисагым да чыкты. Вуаля. Әйе. Син аласың, мин әйдәм. Син. Асын кап җитәргә була бирә. Бәрәм итмә.
Гүмбә бит ул, ризык бит ул. Ризык. Кара әле мотор килеп чыккан. Бик. Моның хәтле турышкач инде. Ярата бер кайсы яшагаштыр. Да. Менә үзең дә әйт. Бүләк бирерлекме? Әйт инде. Белмим. Яра. Мен әйтәм бирерлек. Син бүген җиңүче. Ну, сез беләсезме? Ул да молодец, менә Ул бу. молодец. Ул Алсу Нургалиева Алсу аңа да афәрин итәргә кирәк. Шундый ризык пешереп җибәргән безгә. Бу бик оригиналь, бик катлаулы булды бу. Бүген бик җиңел генә булмады. Кайбер кешеләргә бик җиңел дип туры килә. Безнеңчә дә, авылча. Әминә ризык. Мин калып карамадым бит әле туктар. Без моңа башта дегустация ясыйбыз. Аннан соң инде мин ахыргы сүземне әйтеп бетерәм. Әйдә. Сөйләштекме? Мен Әйдә, сиңа шаклар, киттек. Давай. Я. Алина, син әзерме? Әйдә. Мин бәрәңгесен тугата калып карам, кара бәрәңгесе йомшаган шундый. Ан бәрәңгесе тәмле. Айран тәмле. Кара ите. Шундый сочный. Шундый сочный, шундый йомшак бисмилла. Гүмбә. Яхшымы? Яхшы түгел. Искиткеч. Рәхмәт. Син соңыннан, яме? Дуслар, Афарин. андый техникада пешерергә рәхәт. Алтын Казанда теге син җырдагач мин шыктыр басып. Афарин дип сиңа кычкырган син ишеттеңме? Без бу Мин күбрәк сиңа кычкырдым анда. Ой, рәхмәт. Һәм бүген дә Афарин дибездә тәмле кереш тапшыруында безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт заводы акционерлык җәмгыятеннән әлеге табаны сиңа, синең гаиләңә бүләк итәбез. Гаиләңне сыйлап, пешер рәхәтләнеп ямып. Рәхмәт. Һәм Instagramда Кукмара official язылырга кирәк. Языласың да. Төрле акцияларны карап барасың, бәяләрен беләсең, шунда адреслары кая сиңа кайсы якынрак, шунда киләсең дә аласың инде менә шул. Бетте китте вәсәлам. Бүләккә якыннарга 20 февральгә егетләргә менә дигән бүләкләр монда 8 мартта хатын-кызларга вот. Просто атнага бер бүләк ясасагыз да, хатыныгыз сезне кулда күтәреп бирәчәк егетләр. Сез хатын-кызлар егетләргә анда бит актив ял эчендә бик күп әйберләр. Мангаллары бар, казаннары бар, төрле асып куя торган, былай иттереп куя торган, тегеләй иттереп куя торган, ул теге манты пешерә торган. Кыскасы, Манты пешереп торган. хатын-кыз, хуҗабикә өчен менә. Ул кибет түгел, ул прям хыял, әкият кибет. Яра, бик зур рәхмәт спонсорларыбызга. Шулай ук Мили компаниясына да менә мондай плиталарда, шундый духовкаларда пешергән, кыздырган өчен Дөресрәгә безгә ризык әзерләргә ярдәм иткән өчен бүгенгә без саубуллашабыз. Алина, сиңа бик зур рәхмәт вакыт табып килгәнең өчен. Озакта сөйләштек кебек, аз да булды кебек әле. Күп нәрсә турында сөйләшеп өлгермәдек тә кебек, чөнки ризык катлаулы иде, беләсең бит, үзең күрдең, әзерләргә кирәк иде. Уңышлар сиңа, уңышлар, премьералар булса, шакыргала, концертларыңа йөребез, килербез. Рәхмәт. Сөйләштек. Менә тамашачыларга үзең теләкләреңне әйтә аласың, берничәне якыннарыңа, теге сәлам, Чаллы, Биектау, Иншалла, Биектау, Саратов. Казан. Барсына бүтән татарстанларыбызга, татарча юк, милләттәшләребезгә. Милләттәшләребезгә күп сәламнар җибәрәбез һәм әлбәттә исән-сау булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр көтеп калабыз. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашик, һәм тәмле көрәшне атна саен ТМТV телеканалында күзәтеп барыйк. Исән-сау булыгыз.